Сәлем достым. Бүгін біз сенің білән сәяхатчылар һәм яңа жерлерні ошучылар білән танышырбыз. Дөресрәге искә төшерербез. Миннән сорау, синнән җавап. Борчылма, сорауларга җавапны бергәләп эзләрбез. Күмәк көч тау күчерә диләрме әле? Киттек. Игътибар, беренче сорау. Американы кем ачкан? Әлбәттә, Христофор Колумб. Бу сорауга җавапны кичкенә балалар да беләдер дип уйлыйм. Без җир шарын көньяк һәм төньяк Америкадан Тын океаннан башка күз алдына китерә алмыйбыз. Ләкин 15-нче гасыр ахырында әле алар турында Европада берәү дә белмәгән. Испан диңгезчесе һәм сәяхәтчесе Христофор Колумб Америкага барлыгы 4 сәяхәт кыла һәм Американы ача. Бу сорау бик җиңел иде, шулаймы? Инде икенче сорауны тыңла. Яңа Гвинеяда яшәүче папуасларның тормышын рус сәяхәтчеләреннән иң беренче булып кем өйрәнгән? Әлбәттә, Николай Николаевич Миклуха-Маклай. Миклуха-Маклайны утырау кешеләре папуаслар кызыксындыра. Күпне күргән диңгезчеләр дә бу утырауларга төшүдән баш тарта торган булганнар. Ә Миклуха-Маклай борынгы папуас кабиләләре арасына бер үзе барып чыга. Юлга җыенганда галим корал алмый, кесәсенә куен дәфтәре һәм карандаш кына тыга. Миклуха-Маклайның утрауга килүе көтмәгәндә була. Папуаслар ыгы-зыгы киләләр, сәяхәтчене кисәтеп уктан да аталар. Әвел кокос пальмасы күләгәсенә ятып йокыга атала. Папуаслар оптырашта калалар, ләкин аңа тимиләр. Ә йокыдан уянгач, Маклай баш иеп саубулашып алачагына китеп бара. Аның папуаслар белән танышуы менә шулай башлана. Һәм папуаслар аны ярата башлыйлар. Галимне айдан килгән дип исәплиләр. Миклуха-Маклай аларга үзенең Россиядән икәнлеген аңлата. Булсасың, Россия димәк айда урнашкан. Син айдан килгәнсең. Битте китте. Достым, тагын бер сорау. Рус сәяхәтчеләреннән кемне Рус Колумб дип атаганнар? Белмисеңме? Дөресен генә әйткәндә, мин дә белмәйдем. Әйе, мин дә шулай уйлыйм. Белмәү гаеп түгел, белергә теләмәү гаеп. Сорауга әйләнеп кайтсак, рус сәяхәтчеләреннән Рус Колумб дип Григорий Иванович Шелиховны атаганнар. Ни өчен Колумб дип атаганнары билгеле инде. Америкага экспедицияләре өчен. Достым, тагын бер сорау бирәм. Игътибар белән тыңла. Америка континентының исеме кайсы сәяхәтче хөрмәтенә аталган? Хәтерлисезме? Бу турыда мин сезгә сөйләгән идем. Дөрес, Америка Италия сәяхәтчесе Америго Веспуччи хөрмәтенә аталган. Кара әле, Американы Колумб ачкан. Нигә ул аның исемен йөртмәй икән? Дөрестән дә бераз гаделсезлек барлыгын. Сир шунда, достым. Колумб гомеренең соңгы көннәренә кадәр үзе ачкан җирләрне Һиндстаннан ерак булмаган Азия җирләре дип уйлый. Ә Америго Веспуччи беренчеләрдән булып, Колумб ачкан җир Һиндстан түгел, ә яңа җир икәнен әйтә. Менә шулай, достым. Һәм бүгенгә соңгы сорау. Көньяк полюска кем иң беренче булып барып җиткән? Белмисеңме? Мин дә белмәйдем. География укытучысы ишетмәсен тагын. Көньяк полюска 1911 елда беренче булып Норвегия сәяхәтчесе Роальд Амундсен барып җиткән. Исеңдә калдыр, достым. Бүгенгә шулар иде. Сәяхәтчеләр һәм ачышлар турында сөйләшүне киләсе тапшыруда дәвам итербез. Очрашырбыз.